Буа шәһәрендә халык санын исәпкә алу буенча стационар участок эшли, шулай ук исәпкә алучылар йортлар буенча йөри, исәпкә алу кәгазьләрен электрон рәвештә дәүләт хезмәтләре порталында да тутыручылар бар. Стационар участок күп функцияле үзәк бинасында урнашкан. Теләгән һәр кешегә халык санын алуда шунда килеп катнашу мөмкинлеге бар. Сорауларга җавап телдән бирелә. Документларны раслау таләп ителми. Я сегодня прошла всероссийскую перепись населения. Мин бүген бөтен Россия халык санын алуны уздым. Моңа нибары 5 минут вакыт китте. Бик уңайлы һәм тиз булды. Халык санын алуда катнашучыларга 30-дан артык сорау бирелә. Сораулар кешенең яше, җинесе, гражданлыгы, туган урыны, милләте, белеме, балалары саныннан тыш яшәү шартларына да кагыла. Люди охотно идут, то есть видят, что кто-то проходит перепись и ждут в очереди. Кешеләр бик теләп бара. Кемдер халык санын узу өчен чират тора. Бик теләп җавап бирәләр. Шунысында билгеләп үтәсе килә. Җавапка 5-тән 10 минутка кадәр вакыт бирелә. Халык санын алуда катнашучыларның төгәл исәбен көн ахырында санап чыгаралар. Участокка көн сайын дистәләрчә кеше килә. Исәпкә алучыларга волонтерлар да булыша. Көнгә 4 сәгать эшлиләр. Мы сопровождаем население к переписчику. Без кешеләрне халык санын алучы янына алып киләбез. Сорауларны ачыклык кертәбез, талоннар алуда булышабыз. Ковидтан саклану чаралары үтәлә. Исәпкә алучылар прививка ясаткан, битлек режимын саклыйлар, антисептик препаратлар куелган, дистанция саклана. Нам выделили и маски в достаточном количестве, и антисептики у нас мы в МФЦ принесли. То есть мы... Безгә битлекләрне җитәрлек күләмдә бирделәр. Антисептиклар да бар. Без һәр клиенттан соң кулларны эшкәртәбез. Халык санын исәпкә алу 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Фәнис Мөхәммәтов, Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадиров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.